Россия. Хайырлы иртә, мөхтәрәм тамашачылар, Яңа гасыр телевидениесе үз эшен башлап җибәрә. Бүген 17 февраль, дүшәмбе иртәсендә без сезгә күңел күтәренкелеге, уңышлар, юлдаш булуын теләп тапшыруыбызны гадәттәгечә җыр белән башлыйбыз. İsənmisiz aşıq turğaylarım, İsənmisiz aşıq qırlarım, Sayramağız əli izdiriblər, İzəsiz bit күңел qıllarım. İsənmisiz taqtar soqmaqlarım, İsənmisiz aytı yollarım, Үзімнің дә алда yollarıma, Килеп шыға яңа жырларым. Исәнмесез җилләр, туган җилләр, Кайтып киләсезнең улыгыз. Һәммәгез дә шөкер исән икән, Моннан соң да исән булыгыз. Исәнмесез җилләр, туган җилләр, Кайтып киләсезнең улыгыз. Һәммәгез дә шөкер исән икән, Моннан соң да исән булыгыз. Исәнмесез якташ каеннарым, Исәнмесез талгын талларым, Менә тагын кайттым яныгызга, Сөйләшеп без әле калганым. Исәнмесез җилләр, туган җилләр, Кайтып киләсезнең улыгыз. Һәммәгез дә шөкер исән икән, Моннан соң да исән булыгыз. Исәнмесез җилләр, туган җилләр, Кайтып киләсезнең улыгыз. Һәммәгез дә шөкер исән икән, Моннан соң да исән булыгыз. Исәнмесез җилләр, туган җилләр, Кайтып киләсезнең улыгыз. Һәммәгез дә шөкер исән икән, Моннан соң да исән булыгыз. Исәнмесез җилләр, туган җилләр, Кайтып киләсезнең улыгыз. Һәммәгез дә шөкер исән икән, Моннан соң да исән булыгыз. Һәммәгез дә шөкер исән икән, Моннан соң да исән булыгыз. Һәммәгез дә шөкер исән икән, Моннан соң да исән булыгыз. Моннан соң да исән булыгыз. Фәрит Тәешев башкаруында «Исәнмесез» дигән беренче җырыбызны тыңлавыздык. Турыдан-туры эфирдә хәерле иртә Татарстан тапшыруын карыйсыз. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, табигать безне матур кышкы көннәр белән куандырып тора. Шулай ук еш кына һава торышының кискен үзгәрешләре дә күзәтелә. Кайвакыт төшкә хәтле көн җылы булса, ә инде кичкә таба һава температурасына түбәнәйгән көннәрдә булгалый. Ә бүген 17 февраль дүшәмбе көнне һава торышы нинди булыр икән? Алдагы мәгълүмат шул хакта булыр.
конца февраля всем покупателям стиральных машин торговая компания «Дома» оплачивает базовую установку. Стиральные машины в магазинах «Дома». Ты платишь только за товар. Gözlerimiz görüşkende Oğlunun demiz geldi Yaşınadı da yüreklerde Ortaktır yaşırındı İkimiz de mana sizde Senin sırrın, benim sırrım Yüreklerde Sıyık ise sırlar bulup yaşarındı Yine tiske düşüremde Yürekni yaşıntılar Senin mina iyiliğinle Uluşulay aldan bilir İkimiz de mana sizde Senin sırrın, benim sırrım Yüreklerde sıyık ise sırlar bulup yaşarındı Aşık bulup bir kuruda Yaşın ol yüreklerde Bulsun nişan bir günde de Mehabbet şulay giler İkimiz de mana sizde Senin sırrın, benim sırrım Yüreklerde Sıyık ise sırlar bulup yaşarındı İkimiz de mana sizde Senin sırrın, benim sırrım Yüreklerde sıyık ise sırlar bulup yaşarındı Yüreklerde sıyık ise
Единая пейджинговая 081. Передача сообщений всегда оперативно и достоверно. Роуминг в 150 городах России и ближнего зарубежья. Единый телефон в городах Татарстана. 081 Таттелеком. Единая пейджинговая. Слушаю вас. Лучшие подарки родным, любимым, близким. Часовой завод «Восток». Даря часы, дарите время. Теперь товарищ Иванов расскажет нам, что же его так рассмешило. Ну вот, значит, приходит как-то Вовочка в школу. Татенком, СМС-инфо, и ты в центре внимания. А вот еще! Яңа безнең тапшыруга килеп кушылган барлык тамашачыларыбызга хәерле иртәләр теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Һәр дүшәмбе белгәнегезчә Таиз китаплар фирмасы белән берлектә без бәйге үткәрәбез, аның бүгенге сораулары белән таныштырабыз хәзер. Димәк, беренче сорау. Ничә айлык бала мөстәкыйль рәвештә утырып тора ала? Димәк, бу беренче сорау һәм әлеге сорауга дөрес җавап биргән тамашачыга без менә әлеге бик тә файдалы китапны бүләк итәчәкбез. Икенче сорауны тәкъдим итәбез. Наталья Андреевнаның «Сезон дикой охоты» китабында кеше нинди сәбәпләр аркасында туры юлдан тайпылырга мөмкин һәм әлеге китап бүләк ителәчәк. Икенче сорауга дөрес җавап биргән тамашачыга. Сорауларны кабатлап узам. Ничә айлык бала мөстәкыйль рәвештә утырып тора ала? Икенче сорау. Наталья Андреевнаның «Сезон дикой охоты» китабында кеше нинди сәбәпләр аркасында туры юлдан тайпылырга мөмкин? 43-32-02, 43-32-51 турыдан туры эфирда эшләүче телефоннарыбыз, рәхим итегез, шалтырата аласыз. Шулай ук студиябызда пейджер эшли 647-086. Доброе утро абонентына хәбәр җибәрергә генә кирәк. Шулай ук пейджерга без сезнең сәламнәрегезне дә кабул итәбез. Аларны тапшыруның икенче өлешендә яңгыратып узарбыз. Һәм безгә шалтыраталар. Алло, исәнмесез? Алло. Алло. Алло, исәнмесез? Хәерле иртә. Хәерле иртә. Сезгә Казаннан Чулпан шалтырата. Чулпан, бик шатбыз. Мин сорауга җавап белгән идем, шул сорауга җавап әйтергә теләгән идем. Әйдәгез әле, тыңлап карыйк. Бала мөстәкыйль рәвештә 6 айда утыра башлый. Бик дөрес. 6-8 айда бала инде мөстәкыйль рәвештә утыра башлый. Аның инде беренче шушы мөстәкыйль эшләре башлана да инде. Җавабыгыз дөрес, әмма исемегезне әйтмәдегез. Тапшырудан соң безгә сәгать 9-да шалтыратырсыз. Ярай, рәхмәт. Котлыйбыз сезне Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт адресы буенча килеп китапны алып китә аласыз. Ә инде сездән шалтыратулар көткән арада, кадерле дуслар, икенче сорауга җавапны көткән арада без чираттагы сәхифәне карап алыйк. Казан мең серләр шәһәре сәхифәсе. Казан мең серләр сәхифәсе сезне бүген янәдән иске татар бистәсенә кунакка чакыра. Сүзебез баш калабызның гына түгел, ә гомумән җәмгыятебезнең иң борынгыдан саналган Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге мәчете турында булыр. Әлеге мәчетнең тарихы бик борынгыдан килә. Аның салынуы Әби патша, ягъни Екатерина II белән бәйләнгән. Моннан 2 гасыр элек патшабикә Казанга килә. Аны шәһәр белән якыннанрак таныштыру өчен ул чорда баш калабызның иң гүзәл урыннарының берсе булган яңа, хәзерге исеме белән әйтсәк, иске татар бистәсенә алып киләләр. Биредә Екатерина II-не зыялы нәселдән булган сәүдәгәрләр, дин әһелләре каршы ала. Каршы алдылар да, күрсәтеп чыктылар бу иске татар бистәсендә һәм соңында сорадылар безгә рөхсәт бирмәс микән бер таш мәчет төзәргә. Агач мәчетләре тиз яна, тиз туза, тиз бетә. Таш мәчет төзәргә ул вакытта рөхсәт юк иде. Һич Россия буенча чарлар вакытында ул рөхсәт бирелми иде. Һәм менә Екатерина II ул үз рөхсәте белән һәм үзгә рөхсәт кенә түгел, һәм урынын да күрсәтте. Менә бу урында төзү аласыз бит инде. Төзегез дип рөхсәт бирде. Ул вакытта безгә инде бабайлардан калган әйтеләр, үз кулы белән дә язып бирде ди. Указ инаштырып язды. Менә бу җирдә мәчет була ди. Һәм безнең бабайларыбыз тиз генә акча туплап, җыеп, ул вакытта безнең сәүдәгәрләр акча җыйганнар, һәм бу вакытта сәүдәгәрләр әфәнделәр мәчете булган. Беренче исеме аның.
Мәчет 5 ел төзелә, ә быел исә инде аның 230 еллыгы булып үткән. Biz hani Allah gösterine Kazan'ın 1000 yıllığı ütkərgəndə şu vaxtda biz de 230 yıllığını ütkəribіз deyip hesaplıyız. Çünkü erge vaxtda remont, restavrasiya işleri olacak. Onları şimdi bir zor tantanada bara konaklar kiygəndə, bütün jir yüzündən konaklar kiygəndə. Çünkü bu məçidi bizden bütün jir yüzüne tanış. Bütün jir yüzündən kelgән кунакларга горурланып күрсәтерлек мәчеттә әле төзекләндерү эшләре үткәрергә кирәк. Чөнки инде 200 ел элек төзелгән бина шактый какшаган. Bizim anlarsın 96 yılda bir xiyalыбыз туган иде, bir fikrimiz, hem bugün көндә biz xiyallanып торабыз, bu мәчет тирәсендә әле комплекста булыр дип. Шул комплекска да кертеләдер медрәсә Мәрҗания, шәһәрбезнең Мәрҗани торган җирт. Анарсын Валибай җирты Гизатуллиннар. Анарсын Апанай җиртларын да 5 памятник рядом мәчет шул мәхәлләгә кергән инде. Бу беренче мәчетнең мәхәлләсенә кергән. И шул комплекста без Мансур хәзрәт әйткәнчә бик кызык шундый многофункциональный комплекс дип атала ул. Анда менә мәдрәсә дә, музей, аннан соң менә балалар йорты, медицинский центр, кызларга особый шундый мусульман хатыннарына особый медицинский центр. И аннан соң менә картлар йорты, шулар бергә эшләнсә дөрес дип уйлыйбыз. Фәридә ханымның сүзләренә караганда, кирәкле проектлары инде әзер булуга карамастан, бүгенге көндә акча бары тик мәчетне төзекләндерүгә генә бүлеп бирелә икән. Ул программа буенча анда менә федераль акчадан башка Татарстан акчасы да булырга тиеш. Аннан соң тагын предприятиелар бирә торган менә теге СДХ акчасы шикелле булса, менә шул комплексны эшләп бетереп булыр иде. Шәһәребезнең 1000 еллыгын каршылаганда, әлеге мәчет кебек күркәм тарихи корылмаларыбыз торгызылса, безнең үзебезнең дә, милләттәшләребезнең дә йөзе ак, күңеле тыныч булыр иде. Хәйрле иртә Татарстан тапшыруын дәвам итәбез. Кадерле дуслар, бүгенге бәйгенең икенче соравын кабатлап узам. Наталья Андреевның «Сезон дикой охоты» китабында кеше нинди сәбәпләр аркасында туры юлдан тайпылырга мөмкин. 43-32-02, 43-32-51 турыдан-туры эфирда эшләүче телефоннарыбыз, шалтырата аласыз. Шулай ук студияда пейджер эшли 647-086, доброе утро абонентына дип хәбәр җибәрергә кирәк. Әлегә пейджерга сез сәламнәрегезне юллый аласыз. Бүген берничә минуттан соң хәерле иртә Татарстан тапшыруының кунакханәсендә сезне юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясының юл инспекциясе һәм хәрәкәтне оештыру хезмәтенең бүлек башлыгы Гыймадов Васил Кавый улы белән очрашу көтә. Димәк, тапшыруның икенче өлешендә карарга киңәш итәбез сезгә. Ә хәзер исә Татар-информ мәгълүмат агентлыгыннан алынган берничә хәбәр белән таныштырабыз. Баш архив идарәсендә шагыйрь һәм җәмәгать эшлеклесе Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең тормыш юлына багышланган күргәзмә ачылды. Биредә беренче тапкыр Татарстан Республикасы Милли архив фондыннан һәм Татарстан Республикасы Үзәк дәүләт тарихи-сәяси документлар архивыннан 50-дән артык документ тәкъдим ителгән. Түбән Новгород өлкәсе авылларында физик тәрбияне һәм спортны җанландыру максаты белән Сергач районында спартакиада бара. Аның икенче этабы 1985 елда Афганстанда интернациональ бурычын үтәгәндә һәлак булган Камка егете Марс Мангушевка багышланды. Авыллар тарихы буенча очерклар язу Пермь якларында элек-электән яшәп килгән традиция. Әле менә Уен районының киләсе 300 еллыгын билгеләүче Шәйка авылы тарихы буенча да шундый хезмәт эшләнгән. Авторы Казанда яшәүче галим якташыбыз Фәзелхак Ислаев. Әлеге минутка шундый хәбәрләр, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, көн дәвамында бар нәрсәдән дә хәбәрдар булырга теләсәгез, Яңа гасыр каналында Татарстан хәбәрләрен карый аласыз. Хәзер исә программаны без юмор, сатира жанрына караган көлкеханә сәхифәсе белән дәвам итәбез.
Bu ben bunda yaşayayım. Ben bunda yaşayayım. Soyun sok. Ben bunda bu benim vanna. Bu benim kuchня. Ясно. Bu benim spalya bu. Bu benim kravat. Ben de ayaklayayım. Bu benim katın. Emne bu benim. Hürmetli tomoshalarыбыз, турыдан-туры эфирда хәерле иртә Татарстан тапшыруын карыйсыз. Һәр кемгә мәгълүм, китап ул белем чыганагы. Һәм шулай ук китап ул зур катлаулы белем юлына ачкыч. Шул ачкычны иң беренче тапшырышлардан ул укытучы. Әмма безнең алдагы сюжетыбызның герое Гарипова Фирдәүс Гарифҗан кызы, гади галим, профессор һәм филология фәннәре докторы гына түгел, олы йөрәкле кеше. Шуны да әйтү урынлы булыр. Бу көннәрдә Фирдәүс апага Россия Федерациясының атказанган фән эшлеклесе дигән мактаулы исем бирелде. Фирдәүс апаны шушы олуг исем алу уңае белән без тәбриклибез. Озын гомер, ныклы сәламәтлек һәм яңадан-яңа уңышлар телибез. Алдагы сюжетыбыз сезнең өчен һәм сезнең турында. Дөньяга килгән һәр кешенең үз максаты, кыйбласы була. Шуңа карап, һөнәр сайланадыр да инде мөгаен. Берәүләр эшче, кайберәүләр укытучы, галим булып китә. Белем дөньясында ачышлар ясаучыларның берсе филология фәннәре докторы, профессор, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе Фирдәүс Гарифҗан кызы Гарипова турында алдагы сүзебез. Син галимнәргә генә хас максатчанлык, истабарлык, төгәллек, пөхтәлек, эшне эш булсын дип җиренә җиткереп, бәйрәмгә әйләндереп эшләү сәләте Фирдәүс Гарипова күңеленә кайчан һәм ничек салынган соң? Фирдәүс апаның кечкенәдән гүзәл табигать кочагында үсүе, агач яфракларының үзара пышылдап сөйләшүләренә колак салуы, кыр һәм урман нигъмәтләреннән авыз итүе, буларның һәммәсе дә үзенең сихри эшен эшләгәндер. Башта мин эшләдем мәктәптә. Мәктәптән кайттым китапханәгә. Китапханәдән соң Мәскәүгә киттем. 1 еллык дефектологлар курсына кердем. Логопед. Аннан соң Мәскәүдән кайткач логопед булып эшләдем. Һәм аннан соң шул логопед булып эшләгән вакытымда аспирантурага киттем. Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм тарих институтына тел бүлеме бүлегенә аспирантурага кердем. Җитәкчем хәзер академик, ул вакытта доцент Гомәр Фәйзович Саттаров булды. Фирдәүс Гарипова үзен беренче нәүбәттә әзерлекле, төпле татар теле белгече итеп, аномастика фәнен, елга, кул атамаларын, аларның килеп чыгышын, су чыганакларын өйрәнүче галимә буларак танытты. Башта ул 1976 елда Татарстан гидронимиясе дип аталган кандидатлык, 1991 елда Татарстан гидронимиясе дигән темага докторлык диссертациясе яклый. Институтта эшләү дәверендә Фирдәүс апа Татарстан 6 елдан артыграк вакытын экспедицияләргә сарыф итә. Җөмһүриятнең бихисап эреле-ваклы авылларын айкап чыга. Болын, кыр, алан, су буйларына үзенең эзләрен салып үтә ул. Халыкны тынычсызлыгы, фәнни үҗәтлелеге белән өнсез калдыра. Чулман елгасы бар. Безнең Чулпан йылдызы бар. Менә Якутиядә Чулман елгасы. Гомумән Себердә Чулман, Чулман, Чулым, Чулышман елгалары күп. Безнең дә менә монда Чулман елгасы бар. Ул хәзерге Каманың Агыйдел белән кушылган өлешеннән югары өлешен
чулман дип атыйлар. Автор төрле атамаларның килеп чыгышы, аларның калыплану һәм таралу җирелеге хакында да каләм тибрәтте. Күләмле хезмәтләренә нигезләнеп, байтак фәнни-популяр китаплар да язды. Инешләрдән иңгән моңнар бар. Авылларны сөям җаным, тәнем белән. Исемнәрдә ил тарихы, авыллар һәм калалар тарихыннан исемдәге китаплар әнә шундыйлардан. Архивны тикшергәч, авыллар һәм калалар тарихы турында материаллар, мәгълүматлар байтак. Һәм шуңар күрә мин уйладым, бу материалларны үзем исән вакытта язып чыгарым әле дип. Һәм менә минем инде чыккан китапларыма өстәмә рәвештә шушы китапны мин чыгардым. Бу 45 табактан тора, 2001 елда чыкты. Менә хәзер тискеннән Ходай бирса дип әйтик, моның 2нче томы чыга. Һәм бу ел әле минем 1-2 китабым чыгарга тиеш дип өметләнәм, Ходай бирса. Галимә балаларга исемнәр кушуда бик игътибарлы булу кирәк дип саный. Мәсәлән, үз исеме Фирдәүс Җәннәт бакчасы дигән мәгънәне аңлата. Ата-аналарга үз балаларына үзебезнең милли матур исемнәрне сайларга кирәк. Фән өлкәсендәге казанышлары өчен Фирдәүс Гарифҗан кызы Гариповага шушы көннәрдә Россия Федерациясенең атказанган фән шәхесе дигән мактаулы исем бирелде. Киң колачлы Галимә һәм туган халыкның язмышын, үз язмышы белән тыгыз бәйләгән милләтпәрвәр зат Фирдәүс Гариповага озын гомер, нык сәламәтлек һәм яңадан-яңа уңышлар телибез. Минем бик зур рәхмәтем үземнең халкыма. Чөнки мин ел сайын 3-4 ай халык арасына чыгып, алардан бик күп материал язып ала идем. Үзеңне бер кайчанда халыктан өстен куярга ярамый. Халык зур ул, биек ул, шагыйрь ул, галим ул дип инде юкка гына әйтмәгән Тукай. Турдан туры эфирдә хәерле иртә Татарстан тапшыруын карыйсыз, безгә шалтыраталар. Алло, исәнмесез? Алло, исәнмесез? Исәнмесез. Исемегез? Минем исемем Раил. Раил? Әйе. Җавабыгыз бардыр инде, шулай бит? Әйе. Әйдәгез. Икенче сорауга, бәлки менә берәр туганын үтергәннәрдер. Туганын үтергәннәрдер? Әйе. Бу бик кызганыч, аяныч хәл, әмма җавабыгыз да дөрес түгел, Раил. Ярар, сау буласыз. Сау булыгыз. Пейджерга килгән сәламнар белән таныштырабыз, аларны ияләренә җиткерәбез. Барлык хәерле иртә Татарстан тапшыруының редакциясендә хәерле иртәләр телибез һәм әлеге тапшыруны без бик яратып карыйбыз дип язалар безгә. Бик зур рәхмәтләрен җиткерәләр һәм Альбинаны туган көне белән шулай ук котлыйлар. Аңа ныклы сәламәтлек, шатлык, куанычлар һәм зурдан-зур уңышлар теләп калам дип хәбәр итә Гөлшат. Шулай ук тагын бер хәбәр бар. Алиса, Ләйсәнне һәм Арифәне Балтач районында алар яшиләр. Сәлам юллыйм аларга һәм зур уңышлар теләп калам дип хәбәр итә Дәнис белән Алинә. Абыем Исламов Мирзаянны юбилее 45 яшьлеге белән тәбрик итәбез. Аңа озын гомер, эшендә зурдан-зур уңышлар, нык сәламәтлек телибез дип хәбәр итә туганнары. Менә шундый сәламнар һәм алдагы җыр барлык сәлам ияләренә барып ирешсен дигән теләктә калабыз. Яшыннар яшнәтеп, дулап килгән давыл шикелле, минем тыныч, гамсыз язмышыма килеп кердең, инәк бер көнне. Сине сөям хәзер, синең генәм, яшын уты кебек табынып. Шын мәхәббәт көтеп, күпне yaşayanı seni sağınır. Seni süyem hazır, senin gülüm, yaşın utuk gibi babınır. Şuna haber götür,
Үскен гүлләренең шалгы чәчәкләрен туздырдың, насыйп ярым шулдыр дип тирәүгә биргән вәгъдәләрне боздырдың. Сине сөям хәзер, синең генә яшен уты кебек кабынып, чын мәхәббәт көтеп күпне гомер яшәгәнмен сине сагынып. Ашыгып биргән вәгъдәм булган бер ул, сине күргәч барда бу талы нәрсә булды, миңа нәрсә булды, үзем дә аңламыйм бу хәлне. Сине сөям хәзер, синең генәм яшен уты кебек кабынып, чын мәхәббәт көтеп күпне гомер яшәгәнмен сине сагынып. Сине сөям хәзер, синең генә яшен уты кебек кабынып, чын мәхәббәт көтеп күпне гомер яшәгәнмен сине сагынып, чын мәхәббәт көтеп күпне гомер яшәгәнмен сине сагынып. Сине сөям хәзер, синең генә, сине сөям хәзер, синең генә, сине сөям хәзер. Турдан-туры эфирда хәйрле иртә Татарстан тапшыруы дәвам итә. Барлык тамашачыларыбыз, даими тамашачыларыбыз беләдер инде мөгаен, һәр дүшәмбе Таиз китаплар фирмасы ярдәме белән Книжный балаганчик сәхифәсе эфирга чыга. Аның чираттагы чыгарылышын хәзер сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Дом книги. Татарстан, 13. И что думаете, я сюда приперся? У меня тут вчера друган спрашивает. Ты, говорит, кого из классиков знаешь? А я, кроме нашего медведя Сашки Карелина, никого и вспомнить не могу. А он мне о фамилии Пушкин, Лермонтов. Тебе чего-нибудь говорят? Да нет, отвечаю, это, наверное, вольники. Совсем с этой борьбой крыша поехала. Иди, говорит он мне, в дом книги, может, поумнеешь. Книг этих, скажу вам, тут тысячи. А где классиков искать? А нет, оказывается, все тут расписано. Русская классика отдельно, зарубежная отдельно, и даже зарубежная 20 века есть. А чтобы не перепутали, они тут все разного цвета. Во кайф. Но я в натуре сразу красным. Наш цвет. А Пушкиных-то, оказывается, двое было. Не, это он просто так много написал, чтобы одну книгу не уместилось. Во мужик дает. А ведь еще находил время на разборки ходить и по бабам шляться. Завтра же пиковую даму возьму. Я всегда говорил, что стиры коцаные до добра не доведут. А тут еще Чехов, Набоков и какие-то Пастернак с Мандельштамом. Одну взял, вроде стихи. Но мужик по понятиям жил. 2 раза срок мотал, а жене, уходя, говорил: «Надюха, а кто тебе сказал, что ты должна быть счастливой?» Надо запомнить, своей при случае верну, когда снова на Канары запросится. Ну, секу дальше. Шоу какое-то. Я всегда думал, что шоу — это когда Пугачиха с Галкиным, или там Моисеев на худой конец. А нет, оказывается, тоже классик. Причем под разными именами писал. Бернардом Нобеля получил, потом имя сменил и давай про Штаты наворачивать. Богач, бедняк, нищий, вор. По полной, блин, оттянулся. Дальше смотрю. Там Спартак и 10 негритят. Вот, думаю, круто. Романцев команду «Мечту» вспоминает. Маркау, Робсона, Чуйса. Нифига. Негритят баба написала, а Спартака вообще какой-то итальянец. Вот чудик. Нет, чтоб книгу назвать «Милан» или «Ювентус». Но уже зацепило. Пиковую прочту, обязательно узнаю, как они там до нашей эры футбол играли.
Ну, в натуре интересно стало. Всю рать, думаю, рассмотрю поближе. Оказывается, эксмо-пресс с классиками этими мается. Наугад открыл, где сенатора шлепнули, и прилип. Эту фразу вообще каждый должен выучить. Особенно, кто этим препарации стать собирается. Абитура на журфаке должна ее цитировать и только потом документы сдавать. Ща прочту. Сынок, когда-нибудь ты вырастешь, и, может быть, тогда поймешь, что быть журналистом и быть подонком – это не всегда одно и то же. Круто? Дальше какой-то Жоржи Амаду. Еле выговорил. Но уже приучен. Открываю. Блин, так это же я на его фильм раз 10 с уроков сбегал. Еротику смотреть. И песня там классная была. Мы потом ее всем двором на гитаре лобали. «Генералы песчаных карьеров» называется. Во классики дают в натуре. А потом еще Баха увидел. Ну, этого я знаю. Колян давно говорил, что он для наших мобильников музон пишет. В общем, проняло. Не знаю, как вы, а я теперь к этой Таисе часто в гости ходить буду. Классиков читать. А то в натуре, кроме Карелина, больше никого не знал. А мужики ведь обидеться могли. Я начал жить в трущобах городских, и добрых слов я не слыхал. Искусство воплощается в мебель. Иванова мебель. Живая музыка натурального дерева. Изящество форм и современный дизайн от фирмы «Ваш быт». Уникс концертлар залында 6-нан 16 мартка кадәр хәния фәрхи концертлары. Җыр моң сөешчеләр сезне көтеп калабыз. Дубовая мебель всех крепче на свете. Об этом и взрослые знают, и дети. Отечество с нею любой защитит. Ну и, конечно, Ваш быт. Только до 23 февраля каждому покупателю фирмы Ваш быт дарит бесплатное страхование любой мебели. Кадрлы дуслар, тапшырыбызды дәвам итәбез. Алда вәгъдә әйткәнебезчә, бүген студиябызда кунакта юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясенең юл инспекциясе һәм хәрәкәтне оештыру хезмәтенең бүлек җитәкчесе Гыймадов Васил Кавый улы студиябызда кунакта. Хәерле иртә, Васил әфәнде. Исәнмесез, хәерле иртә барыгызга да. Студиягә исән-сау гына килеп җиткәнсез. Дип уйлыйм, алай-булай юл хәрәкәтләре булмагандыр дип уйлыйм. Юк, менә кар булса да барыбер инде төнлә чистартканнар, юл чистартучылар, кумнар сипкәннәр, Аллага шөкер, юл йөрер хәлендә. Ялгышмасам, юлның чисталыгы ул сезнең бүлекнең төп эшләренең берсе, шулай бит? Шулай. Боздан арындыру һәм кардан чистарту. Дөрес. Ләкин төп мәсьәләгә күчкәнче, гадәти традицион сорауны бирәсе килә, иртәгезне гадәттә сез менә бүлек җитәкчесе буларак ничегрәк башлап җибәрәсез? Анда әллә ни кыланган юк инде, шул кеше төсле торып юынасың да, тиз генә чәй эчәсең дә чабасың. Эшкә юлны тикшерергә кирәк, шәһәрне әзме күпме үз күзең белән карап, сыйфатын, юл сыйфатларын, булган юл җиһазларының хәлен эш күп. Турыдан-тур объектларга барасызмы иртә белән, яисә бүлектә эшне башлыйсыз? Юк, әз генә булса да шәһәрне әйләнеп чыгуга карыйбыз. Бер инде ашыгыч эш булмаса. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез дә без әңгәмәдә катнаша аласыз. Студиябыз телефоннары 43 32 02, 43 32 51. Безнең бүген сөйләшә торган темабыз ул барлык тамашачыларыбыз һәм барыбызга да кагыла, чөнки юлның чисталыгы, тротуарларның боздан арындырылуы ул барыбызның да борчы һәм шулай ук юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясенең төп бүлегенең берсе ул менә шушы Васил әфәнде җитәкләгән бүлекнең эше белән бүген танышабыз. Һәм бүлек хезмәткәрләренең эшләре нидән гыйбарәт? Аларның кайберләре турында сөйләп китмәсезме? Менә безнең хәзер дәүләт автомобиль инспекциясе дип әйтергә була. Күп кеше юлда йөрүчеләр инде безнең
инспекцияны менә юлда торучы инспекторлар белән генә күбенчә белән менә безнең үзенчә бер махсус бүлек дип әйтим. Bütün хәрәкәтне оештыру үзе бер зур эш ул. Монда без генә түгел, институтлар да бәйләнеш. Ләкин менә ничек оештырасың хәрәкәтне? Шуннан bütün нәтиҗәсе шуннан чыга инде. Әгәр дә дөрес булмаса, ул юлда булган вакыйгалар, алар әзме күп менә шушы оештыру дөрес булмаганлык белән бәйләнеш. Эш бик күп дип әйтергә кирәк. Моның өчен бездән сорауда яхшы гына алалар. Менә шундый бер эш дәүләт инспекциясының. Яхшы аңлашылды. Әмма әгәр дә яңа юлны файдалануга тапшыралар, тапшырыр алдыннан сезгә килеп рөхсәт сорарга кирәкме, яисә проектны тәкъдим итәргә кирәкме? Ул проект безнең белән бездән карарга тиеш ул проектны. Үзебез булган кимчелекләрне без күрсәтеп, biz аны карыйбыз. Әгәр күбрәк белсәк инде әйтеп куябыз, әйтеп ничегрәк эшләргә ул шулай булырга тиеш. Шунсыз проектлар эшкә кабул итәргә тиеш түгел. Менә пока әлеге көндә шул тәртип белән бара. Дөнья үзгәрә, менә шуны әйтергә кирәк. Әгәр дә менә хәзерге Казанның зур юллары 60-нчы елларда проектка кергән булса, ул чакта машина саны белән менә хәзерге машина санын чагыртырсак, хәзер 16-17 тапкыр машина саны күп. Димәк, өстәмә юлларны менә аларны күдеп тә бетерә алмаганнар. Аннары машина ким булгачан да метод дип әйтик инде. Менә бу хәрәкәтне оештыру методлары. Алар бүтәнчә булган. Машина саны аз булган, кеше саны да аз булган. Хәзер бит машинасы да күп. Инде кайбер урамнарда сыйып та җитә алмыйлар дип әйтергә кирәк. Тукталып торалар. Монда инде барысы ашыгуның нәтиҗәсе бер, ул бер вакыйга килә инде. Менә бүген көндә генә, бу елда гына, бүген 15 февральгә безнең уже Казанда 8 кеше һәлак булган, 220 кеше яраланган юлда гына. Димәк, юлда күбрәк һәлак булалар дип әйтсәк тә, бер дә ялгыш булмас. Шулайдыр, аны менә саннарын караганда бик искиткеч чагыштыру чыгарырга була. Чөнки менә Советлар Союзы булган чакта, Афган сугышы вакытында 13 мең кеше, 9 елда Афганда 13 мең кеше һәлак булган. Шул ук вакытта ел сайын Советлар Союзында юлда 64 мең кеше үлгән. Бу әлбәттә санлар, уйландырырлык саннар. Уйланырга, соңарга монда инде эш бик күп. Васил әфәнде, тапшыруга әзерләнгәндә без сезнең бүлек белән якынрак таныштык һәм хәтта бүлекнең баш инспекторы белән кайбер объектларга чыгып кердек. Шул хакта алдагы сюжетны бергәләп карыйк әле. Юл инспекциясе һәм хәрәкәтне оештыру хезмәтенең бүлек инспекторлары һәр көнне шәһәр юлларын тикшерү өчен нәкъ менә шушы гараждан эшкә чыгып китә. 8 часов начинается работа дорожного надзора, инспекции дорожного надзора. Иртәнге 8-дә юлларны күзәтү хезмәтенең бүлек инспекторлары үз эшен башлый. Җыелыштан соң һәр инспектор машинасына утырып күзәтүне үткәрә. Шәһәр 7 районга бүленә. Һәр районга берәр инспектор беркетелгән. Аның төп бурычлары: юлларның чиста булуын тикшерү, светофорларның эшләү-эшләмәвен карау, машиналар хәрәкәтен дөрес тәэмин итү өчен куелган билгеләрнең дөреслеген ачыклау. Шуны да әйтик, бу эш көн сайын башкарыла. Ешкыда оешмалар, кибетләр җитәкчеләре үзләренең тирә-яктагы юлларны, тротуарларны чистартуны кирәк дип санамый. Мәсәлән, әлеге кибет янындагы юлда бик көчле бузлавык. Шулай ук, юл билгесе кар өйме аркасында начар күренә. Баш инспектор сүзләренә караганда, бу очракка карата акт язылган инде. Юлда урнаштырылган махсус билгеләрне тикшерү инспекторларның бурычы булып санала. На данном участке дороги во дворах вот этих вот жилого массива расположена школа.
Әлеге билге монда юкка гына урнаштырылмаган. Якында гына мәктәп бар. Кайбер сәбәпләр аркасында билгенең формасы үзгәргән. Мөмкинлеккә карап, бу кимчелекне инспектор үзе дә төзәтә ала. Арбузовда булганыгыздармы? Вот где остановка? Вот тау янында. Где матмаш, вот этот так? Вот ананда прям падаешь на колючую проволоку. У меня монда да бит бузлау бик көчле. Вот только сейчас поднялся. Хәзер генә бастым әле. Юлдагы бузны кибет, дарухана һәм башка оешмалар үзләре чистартырга тиеш. Әмма бу еш кына эшләнми. Мәсәлән, без барган вакытта дарухана һәм компьютер клубы җитәкчеләре эш урыннарында юк иде. Шуңа күрә бу мәсьәләгә карата төгәл генә җавап бирүче булмады. Инспекторга бу объектка яңадан барырга туры киләчәк. Әлеге бүлек инспекторларына юллар янында законсыз куелган реклама такталарын алу эше дә йөкләнелгән. Бу очракта Гвардия урамы тукталышында Сафари циркы дигән реклама тактасы урнаштырылган. Бу юл йөрү кагыйдәләрен бузып эшләнелгән. Реклама тактасының алынуы турында акт языла һәм ул архивка тапшырыла. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшырубызны дәвам итәбез. Бүген студиябызда кунакта юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясенең юл инспекциясе һәм хәрәкәтне оештыру хезмәтенең бүлек җитәкчесе Гыйманов Васил Кавый улы. Васил әфәнде, әлбәттә, кичкенә генә сюжетта барлык эшегезне күрсәтеп бетереп булмады. Менә ялгышмасам, маршрут автобусларының билгеләү һәм аларның маршрутларын төзү ул да сезнең эшкә керә, шулай бит? Төзү безнең эш тикшерү. Менә бу үзләре сайлаган маршрутта бу автобусларны җибәргә мөмкинлек бармы, юкмы? Монда менә куркынычсызлык ягына карата инде. Чөнки тукталышның әле теләгән җиренә генә туктарга ярамый, аның үзенчә бер тынычрак дигәндәй урыны булырга тиеш. Менә анда хисаплыйбыз инде, аннары төрле җирләр бар. Әлеге көндә менә елгаларыбыз да күп, күтәнәк җирләр дә күп. Шуңарга менә барсында карап инде, шуңарга мөмкинлек булса рөхсәт бирәбез, булмаса инде бүтән юлны карайлар. Ә менә әлеге коммерция автобусларын җаваплылыкка тарталармы, еш буламы андый хәлләр, андый чираклар? Алар да бүтәннән кебек карап торабыз инде, анда күзәтеп, менә юлда рейдларда ясыйбыз. Шул килеп монда маршрутлар ачкан чагында да бик җентекләп документларны тикшергәндә дә ул бик бер катлаулы дип әйтергә кирәк бүгенге көндә. Чөнки менә бу хәзер вак дип әйтик, кичкенә автобуслар, алар Газель маркалары, алар күбәйде, саны күбәйде. Аларга безнең сораулар бик күп дип әйтик, чөнки алар халыкны күп йөртәләр. Алар шуңарга менә аларның гаебе буенча да менә бу юл вакыйгалары еш кына үсеп бара дигән. Шомадан тыш күп кешене йөртү, ул бит инде юл хәрәкәтенә китерергә мөмкин. Китерә дә, аны шуның өчен аларны күз алдына ешрак табыз инде. Менә biz генә түгел, бүтән менә безнең дәүләт инспекциясының бүтән бүлекләрдә тикшереп торалар. Машинаның сыйфатын, шоферның хәлен карап, юлда тикшерәләр, менә юл кагыйдәләрен ничек бузуяган, бузып йөриме, тәртипле генә йөриме, моны барыбыз да карап торабыз. Менә әгәр дә кеше сезгә гади Казан шәһәрендә яшәүче берәр кеше мөрәҗәгать итсә, өстәмә знак кую яки светофорны тикшерү дигән мөрәҗәгать белән дип әйтик инде. Бу очракта сезнең җавапларыгыз ниндирәк була һәм җавап ничек алып була? Үзебез дә менә кешеләргә сугылабыз, менә бүтән күргән кимчелекләрне яисә бүтән режимда менә шул светофорны эшләтергә теләгән кешеләргә языпмы, шалтыратыпмы, ничек булса да безгә хәбәр бирсәләр, без аны чыгып карыйбыз үзебез. Анысы мәҗбүр рәвештә карап, аннары ул бит теләк буенча гына түгел, кемгәдер бер нәрсә кирәктер, икенчесенә бүтән нәрсә, монда бит меңләгән халык, меңләгән фикер дигәндәй.
Шуңа закон нигезенә карата инде бездән җавап. Рәхмәт. Һәм Васил әфәнде, әңгәмәбезне беразга туктатып, Йолдызлар фаразы белән танышып алыйк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшыруыбыз ахырына якынлашып килә. Васил әфәнде, эшегез катлаулы, әмма шулай да буш вакытыгыз буладыр. Ни белән шөгыльләнергә яратасыз? Буш вакыт бик әз инде ул. Барыбер менә булган мөмкинлектә табигатька чыгып, җәйләрен балык торган мөмкинлек булганда балык торган инде әзме күп булса, яр буенда утырып, кыш көне ауга йөреп, аннары бакча эшләре дә күп, чөнки җир үзе дә бер кызык эш, җир белән эшләү. Менә буш вакыт күпчә шулай уза. Тоткан иң зур балык? Иң зур балык 10 килограмм сазан, 17 килограмм чуртан. Яхшы, балыкларның иң зурларын тотыгыз һәм һичшиксез эшегез һәр вакытта дәвамлы барсын дигән теләктә калабыз. Безнең тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез бардыр? Әлбәттә, менә юл мәңгелектән килгән хәрәкәт өчен. Барыбер хәрәкәтне ничектер сабырлы эшләргә кирәк. Менә бүген юлда булган бөтен бу авыр вакыйгалар, алар барысы да ашыгу белән бәйләнеш дип әйтергә кирәк. Яисә шофер ашагамы, яисә җәүле ашагамы. Шуның өчен юлда бик сак булырга кирәк. Ашыкмыйча гына ипләп бер